Әхлак ул кешенең эш-хәрәкәтендә, көндәлек тормышында билгеле бер калыпка салынган, билгеле бер кыйммәтләрдән торган сыйфат. Балага әхлак тәрбиясе бирү тәрбиянең төп бурычы санала. Әхлак тәрбиясе бирүнең нигезендә баланы яхшылыкка өйрәтү, начар эшләрдән кисәтү, нәрсәнең яхшы, нәрсәнең начар икәнлеген белеп итеп тәрбияләп үстерү ята. Халык әкиятләре бала тәрбияләүдә бай материал булып исәпләнә. Әкиятләр, әхлаки һәм эстетик тәрбия чыганагы, хис тәрбияләү чарасы. Бала әкиятләрне тыңлап, уңай һәм тискәре сыйфатларны аерырга өйрәнә, күңеле белән гаделлек, дөреслекнең җиңүен тели. Әкиятләр балаларда матурлыкка, изге эшләргә соклану, усаллыкка, явызлыкка нәфрәтләнү, шулай ук яклаучысызларны кызгану, кайгырту кебек хисләр тәрбияли. Вакыйгаларның тиз җәелеше, катнашучыларның аз санда булуы, ритмик яктан гади төзелеше, телнең образлылыгы, юморга бай булуы балалар өчен әкиятне гадәттән тыш кызыклы һәм аңлаешлы итәләр. Хәрәкәтләрнең геройлар сүзләренең билгеле тәртиптә кабатланып килүе балаларны әсәрләр белән таныштыру процессын җанлы һәм кызыклы итеп алып барырга ярдәм итә. Татар халык әкиятләрендә нигездә уңай тәэсирләр уята торган вакыйгалар сурәтләнә. Яхшылык һәрвакыт явызлыкны җиңә. Геройларның төп сыйфатлары булып батырлык, өлкәннәргә хөрмәт, намуслылык, яхшы күңеллелек санала. Куркактан, әләкләүчедән, ахмактан көлгән әкиятләр дә балага әхлак тәрбиясе бирүдә зур роль уйный. Баланың әкиятне тыңлаганда мәгънәсенә төшенүе, идея эчтәлеген дөрес аңлавы зарури. Әкиятләрдә һәрвакытта да җиңеп чыгучы геройларның тапкырлык, зирәклек, акыллылык, уйлап табучанлык кебек сыйфатлары мактала. Мәсәлән, Өч күгәрчен, Акыллы кыз, Көнгә күренмәс көмеш сылу әкиятләреннән әлеге сыйфатларны күрергә була. Әй, безнең бөек, тирә-якта данлыклы патшабыз! Без бик яхшы беләбез, сезнең тирә-якта даның зур, җир-суың киң. Әйләнә-тирәдәге барлык патшалар сиңа бик түбәнчелек белән карыйлар, синнән куркалар. Киләсе мисалларда уңай сыйфат итеп батырлык, акыллылык сурәтләнә. Мине сез тапмадыгыз бит, менә бу батыр егет эзләп тапты. Тукта, бу кыз бик акыллы күренә. Күп әкиятләрдә геройлар һәрвакытта да үзләренең иң көчле дошманнарын акыл һәм тапкырлык белән җиңеп чыгалар, ә наданлык һәм әдәпсезлек тәнкыйть ителә. Мәсәлән, Ике әйттермә әкиятендә Хәсимә исемле герой тискәре итеп сурәтләнә. Падишаның бердәнбер кызы булгангамы, әллә бу балага дөрес тәрбия бирә белмәгәнгә күрәме, Хәсимә шундый тыңлаусыз, шундый үзсүзле була, тел белән әйтеп, каләм белән язып бетерерлек түгел. Әлеге мисал нигезендә балалар үзләрендә начар сыйфатларны булдырмаска тиешләр. Шулай ук Шомбай, Гөлчәчәк әкиятләренең тискәре сыйфатларны тасвирлаган мисалларны күрергә була. Юлга чыгуларыннан күп тә үтми, патша малае иптәшенең хәйләкәр егет икәнен сизеп ала. Балалар әкиятне йөрәкләре аша уздырып тыңлыйлар, андагы геройлар белән бергә яши, кайгыра, шатлана башлыйлар. Уңай геройлар яклы булып, аларга ошарга тырышалар. Мәсәлән, Алпамша, Һөнәрле үлми, һөнәрсез көн күрми әкиятләрендә бирелгән геройлар аша балалар үзләрендә уңай сыйфатлар булдыралар. Алар нинди көчле, сугышчан кешеләр икән, диләр. Без шәһәр башлыгыбызны бик яхшы, изге кеше дип белә идек. Ә тискәре геройларны, киресенчә, балалар тәнкыйтьләп, үзләренә алай булырга ярамый дип гыйбрәт алалар. Балалар әкиятләрне бик тә яраталар һәм моңа өйдә дә, мәктәптә дә игътибар бирү зарури. Әкиятләрнең мавыктыргыч эчтәлеге, үзенчәлекле образлары, андагы фикерләр бала күңелендә уелып кала. Халык авыз иҗатының бу төрендә явыз көчләргә каршы көрәшүче батыр егетләр, Зирәк, чибәр уңган кызлар, акыл иясе әби-бабайлар образларында халык үзенең тәрбия алымнарын, теләк-өметләрен чагылдырган һәм шуны тыңлаучыларга зур осталык белән җиткерә алган. Балаларга әхлак тәрбиясе бирүдә әкиятләрнең әһәмияте бик зур. Бала тәрбияләүдә халык авыз иҗатының борынгы заманнардан кулланып килгәннәр. Дөньяга килгән һәрбер бала шул әсәрләрдә тәүге кат матурлык белән очраша. Шулар ярдәмендә аның күңелендә туган телгә, туган җиргә, халкына мәхәббәт тернәкләнә. Өлкәнәйгән буын бу мирасны үзеннән соң килгәннәргә тапшырып килә. Нәни чакта сөйләнгән әкиятләр бөтен гомер буена кеше күңелендә кала. Алар кешене әхлаклы, намуслы, эш сөючән һәм самими матурлыкка өнди. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.